Шалы телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мен Фәрида Сабирҗанова сәламлейм. Иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Койнар эзләр буенча җинаятьтә шикләнүче ачыкланды. 3 кешене үтерүдә гаепләнүче ир-ат сак астында. Йоклаган вакытта янгын чыга, 2 балалы гаилә фатирында янгын очрагы теркәлде. Шәһәр советы депутатлары 5 еллык эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Бүген алар соңгы утырышка җыелды. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Рөстәм Минниханов белән узган ачыктан-ачык сөйләшүдән соң чаллы эшмәкәрләренә ярдәм итәргә вәгъдә иттеләр. Җитәкчеләр сүзләрендә торамы Гүзәл Шиһапова ачыклады. Шәһәрдәшләр йорт яннарын бизи, тиздән Чаллы ишек алды бәйгесе үтәчәк. Җиңүгә тәвба кылучылар белән Айгөл Юнысова очрашты. 3 кешене үтерүдә гаепләнүче тотылды. Ул 21 яшьлек Түбән Кама кешесе. Соңгы берничә айда Чаллыда яшәгән. Исегезгә төшерәм, кичә 44:01 йортында булган фаҗига бөтен Чаллыны тетрәндерде. Гаепләнүчене криминалистлар җинаять урынында калган бармак эзләре буенча тапты. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Йортында булган фаҗига бөтен Чаллыны тетрәндерде. Йортның 10-нчы подъездындагы фатирда 3 кешенең үтерелгән гәүдәсе табылды. Тикшерүчеләр җинаятьнең төнге сагат 3ләр тирәсендә уклануын ачыклады. Хокук сакчылары әйтүенчә, ир-ат үтеп барганда балконда тәрәзәләр ачык булуын күреп ала. Фатирны таларга уйлый, икенче катка балкон аша менә. Он вооружился на кухне ножом и... Кухняда ул кулына пычак ала, кыйммәтле әйберләрне эзли башлый. Шул вакыт өйдәге ир-атларның берсе уяна. Минтияров аның муенына пычак белән кадый. Пенсионер ханымны һәм аның улын да ул шул рәвешле үтерә. Аннары фатирдан банк картасын, акча, уен приставкасы һәм планшетлы компьютер алып чыгып китә. Фатирда газны кабызып, шәм яндырып калдыра. Тикшерү барышында гаепләнүченең фатирыннан урланган әйберләр һәм 2 пычак табылды. 21 яшьлек Шәфкат Минтияров тумышы белән Түбән Камадан, соңгы айларда Чаллыда яшәгән. В результате экспертизы Татарстан Ички эшләр министрлыгы хезмәткәрләре тарафыннан үткәрелгән экспертиза нәтиҗәсендә җинаять кылучының кем булуы ачыкланды. Хәзер ул полиция бүлегендә. Гаепләнүче үзәк полиция бүлегенә китерелде. 2 һәм аннан да күбрәк кеше үтерү мәтәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Хәзер бу коточкыч фаҗига буенча тикшерү дәвам итә. Ләйсән Ханова, Луиза Сафанова, Чаллы ТВ яңалыклар. Йоклаган вакытта янгын чыга. Иртәнге сәгать 3ләр тирәсендә 44:11 йорт яшәүчеләреннән коткаручылар фатир яна дигән шылтырату кабул итә. Ут чыккан фатирның гаилә башлыгы хатыны 2 баласын алып тиз арада урамга чыгып өлгерә. Янгын сөндерүчеләр килеп җиткәндә фатирның бер бүлмәсен ут чолгап алган була. Вакыйга урыннан хәбәрчебез репортажы. Янгын беренче каттагы менә бу 3 бүлмәле фатирда чыга. Бу вакытта 2 балалы гаилә йокыда була. Әмма шаһитлар әйтүенчә, балалар янгын исен сизеп елый башлыйлар. У меня окна туда выходят, на ту сторону. Все. Ночью кричали, дети что-то кричали. Пожар, пожар, вызывайте пожарных. Все приехали, МЧС, пожарники, скорая помощь, милиция была. Мы проснулись, и нас бабуля сразу начала там закрывать, везде, чтобы дым не проходил, убирать дым. И побежала сразу мама смотреть, что происходит. Говорит, пожар произошел. Их прям вот выкинули, как бы вот, почти голых вот детишек. Жалко ребятишек. Да и самим вот что тебе делать? Опять все заново наживать, опять денег сколько надо. Янгын йокы бүлмәсендә чыга 3 яшьлек кыз һәм 4 яшьлек уллары шунда йоклый торган була. Әмма фаҗига булган төнне алар әтисе һәм әнисе белән залда йоклаган. Бу нәниләрне коткарганда инде янгын сөндерүчеләр килеп җиткәнче гаилә башлыгы балаларын һәм тормыш иптәшен урамга алып чыга. Там ограждение поставили. Коткаручылар тиз арада килеп җитте. Йорт янына койма куйдылар бит. Янгын сөндерүчеләр үзе алмады. Аннары газыннан үтеп сөндерделәр. Хәзер фатирда тикшерүчеләр эшли. Беренчел фаразлар буенча электр приборларын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу янгын чыгуга китергән. По результатам Тикшерү барышында шул ачыкланды. Йокы бүлмәсендәге электр фильтрына компьютердан кала бик күп башка техника да кушылган булган. Янгыннан зыян күргән гаиләне йортның 8нче подъездда яшәүче күршеләре сыендырган. Өлкәннәрнең һәм балаларның сәламәтлегенә зыян килмәде. Айгөл Юнысова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар.
Икенче чакырлы шәһәр советы депутатлары 5 еллык эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Алар бүген соңгы утырышка җыелды. Дөрес, аларның вәкаләтләре әле тагын берничә ай дәвам итәчәк. 2010 елдан бирле депутатлар 14 миллион сумлык хәйрия ярдәме күрсәтте, 2000-дән артык кешегә проблемаларын хәл итүдә ярдәм итте. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 5 ел элек алар бу залга беренче утырышларына җыелса, бүген инде эшчәнлекләренә нәтиҗә ясыйлар. 2010 елда шәһәрдәшләр тарафыннан 45 депутат сайланды. Хәзер инде составта берникадәр үзгәрешләр дә бар. Кемдер башка эшкә билгеләнде, дәүләт советы депутатлары итеп сайланды. Юрий Кажарин исә дөньядан китте. Муниципаль берәмлек башлыгы урынбасары Флора Андреева җирле парламент эшчәнлегенә йомгак ясады. В течение всего периода работы. Шәһәр советы 5 ел дәвамында халык өчен аңлаешлы һәм файдалы булсын дигән принциптан чыгып эшләде. Башкарма комитет белән берлектә күп мәсьәләләр хәл ителде. Утырышларның онлайн трансляциясе оештырылды. Җирле парламент эшен шәһәр җитәкчесе дә югары бәяләде. Несмотря на определенные трудности, Депутатлар корпусы 2010 елда үз өстенә алган вазифаларны лаеклы башкарды. Әлеге чакырылышка кадәр булган нигез бу елларда тагын да ныгыды дип исәплим. Уңышлы эшләр киләсе чакырылыш эшендә дә кулланылачагына ышанам. Җирле парламент бюджет үтәлешен контрольдә тотты, яңа закон проектларын тәкъдим итте. Нәтиҗәләр дә бар. Приняли ряд законов. Татарстанда берничә яңа закон кабул ителде. Аларның берсе яшь гаиләләргә дәүләт ярдәменә кагылышлы. Аның нәтиҗәсендә торак төзелешенә каралган финанслар күләме арттырылды. Шулай ук исерткеч эчемлекләр сатуны чикләү турындагы проектта сезнең корпустан иде. Исемлектә шулай ук яман шиш белән авыручыларга ярдәмнең арттырылуы да бар. Светлана Захарова күпьеллык эшчәнлекләре өчен Андрей Фомичевка һәм Харис Шәрәфуллинга Татарстан дәүләт советының рәхмәт хатларын тапшырды. Ә инде иң өлкән депутат Илдус Камалов мэрның мактау кагазы белән бүләкләнде. он и по форме, и по сути, посмотрите, точно аксакал. Но кто не скажет, соколок, мудрость через край. Мы с ним договорились недавно, встречаясь. Я ему сказал: Илдус Хабибович, бывших депутатов городского совета не бывает. Весь ваш опыт, ваша энергия, она нужна и сегодня. Инде 13 сентябрьдән соң бүгенге депутатларның урынын яңалары алачак. Алар шәһәрнең үсеш стратегиясе нигезендә эшләргә тиеш була. Бу стратегия исә беренче урынга кешене куя. Ә инде бүгенге депутатларның вәкаләтләре яңа чакырылышның беренче утырышына кадәр сакланачак. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген шәһәр советы утырышында депутатлар 2016 ел һәм пландагы 2017-18 ел бюджетларына кагылышлы карар да кабул итте. Аның нигезендә проект буенча җәмәгать тыңлаулары агымдагы елның 9 ноябренә билгеләнде. Ул башкарма комитетта көндезге сәгать 2дә булачак. Әгәр яз айларында кризис юк дип сөйләсәләр, хәзер сораштыруда катнашучыларның 80% икътисади авырчыр икәнен инкар итми. Россиядәге тикшерү һәм сораштыру агентлыгы нәтиҗәләре буенча Россия халкы ювелир эшләнмәләр, җиһазлар алуны кичектерә башлады. Ә менә азык-төлек, медицина товарларына сорау кимемәде дип белгечләр. Шәһәрдәшләргә кризис тәэсир итәме? Акчаны ничек янга калдырып була? Әлеге темага сораштыру үткәрдек. Лишний раз уже боюсь. Үземә косметика кием салым алмыйм, акшам ашарга һәм фатир өчен түләргә генә җитә. Мне кажется, нет. Миңа калса зур үзгәрешләр юк, барысы да яхшы. Балаларга менә булышыр өчен уже лишнего, как говорится, дохода нет, шул зарплата и пенсия. Шуннан инде постараемся выкрыть, булышырга тырышабыз. Экономия итәбез инде, отпускаларны кыстыгыз гына үзебезнең. Отпускаларга уже җыри торган санаторийларга ниләргә, ну хәзер менә безнең анагыбыз беренче класска бара. Шуның өчен аларга булышырга кирәк. На чем сэкономить-то? Ни на чем не сэкономишь. Нәрсәдә экономия ясап булсын инде, әнә хатыннар сөйләшеп утыра, кемдер бизәнү әйберләрен алмый, хәтта азык-төлекнең дә арзанын алабыз диләр. Нигездә кешеләр товарларны акциялар буенча алырга тырыша. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Рөстәм Миңнеханов белән узган ачыктан-ачык сөйләшүдән соң Чаллы эшмәкәрләренә ярдәм итәргә вәгъдә иттеләр. Җитәкчеләр сүзләрендә Торамы Гүзәл Шиһапова ачыклады. Шәһәрдәшләр йорт яннарын бизи, тиздән Чаллы ишек алды бәйгесе үтәчәк. Җиңүгә дәгъва кылучылар белән Айгөл Юнусова очрашты. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены.
Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Меховая распродажа. Только 5 дней в магазине «Арас». Шикарные меховые кожаные изделия по невероятно низким ценам. Набережные Челны, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Отличный подарок к 85-летию ВДВ. Уникальная памятная монета и юбилейный нагрудный знак. Звоните 363-212. Главная задача каждой школы – воспитать успешного выпускника. Достижениями своих воспитанников гордится каждый учитель. О них рассказывает своим нынешним ученикам. Вы тоже можете быть примером для подрастающего поколения и внести посильную помощь в создание современных условий для обучения и воспитания школьников. Оставьте светлые и добрые воспоминания о себе как спонсоре и меценате. Посетите свою школу, узнайте, чем она живет, и окажите ей помощь. Кто помнит и ценит прошлое, у того есть будущее. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Иқтибарыңызға яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Җиңү паркы нинди булырга тиеш? Бу сорауга җавапны архитекторлар, түрәләр һәм актив шәһәрдәшләр бергәләп эзләде. Шахмат шашка клубында кичә проект буенча семинар үтте. Очрашуга 200 кеше килде. Алар барысы да паркны төзекләндерү буенча үз идеяларын әйтә алды. Фикер алышуда Татарстан җитәкчесе ярдәмчесе Наталья Фишман катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Очрашуга килүчеләр барысы да җиңү паркының киләчәген үзенчә күзаллый. Уй фикерләрне рәсем, кызыклы хикәяләр аша да белдерү мөмкин иде. Все пожелания будут зафиксированы. Идеяларның барысы да теркәләчәк, алар паркны төзекләндерү проекты нигезенә ятарга тиеш. Шәһәрдәшләрнең фикерләре төрле. Әйтик, яшьләр биредә велосипед юллары һәм тере концертлар күргәтли. Ә инде өлкәннәргә һәйкәлләр һәм хәрби техника кирәк. Тик бер нәрсә ачык, парк һәркемнең күңеленә хуш килерлек булырга тиеш. Мне кажется, все зоны у нас разобщенные. Минемчә, биредәге зоналарны ничектер берләштергә кирәк. Бүген аттракционнар балалар өчен эшли, ә өлкәннәр аларны озатып кына йөри. Очень мало места проводят люди вот здесь вот. Биредә кешеләргә утырып торыр өчен урыннар юк. Алар йөриләр, арыйлар, ял итә алмыйча кайтып китәләр. В городе Набережные Челны нужно развивать искусство. Шулда сәнгатьне күтәрергә кирәк. Моның өчен безнең барлык шартлар да бар. Моны паркта да эшләп булыр иде. Шалыдагы паркларны һәм ял зоналарын төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 140 миллион сумнан артык акча бүленде. Аның 100 миллион сумы җиңү паркы өчен тотылачак. Бүген инде биредә эшләр башланды. Циркны парк территориясеннән чыгару, мемориалларны яңарту күздә тотыла. Инде август ахырында яңа җәүле һәм велосипед юллары барлыкка киләчәк. Яңа ел бәйрәмендә шәһәрдәшләрне яңа күзәтү тәгәрмәче сөендергә тиеш. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Шалы ТВ яңалыклар.
Шәһәрне яшелләндерүдә эшмәкәрләр дә үз өлешен кертә. Мисал өчен, аларның берсе үз хисабына сквер булдырырга тели. Дөрес, айрым шартлар үтәлгән очракта гына. Ландшафт дизайны белән шөгыльләнүче эшмәкәр бу хакта 3 июнь көнне Рөстәм Миңнеханов белән узган ачыктан-ачык сөйләшү барышында белдерде. IT-парк бинасында узган әлеге чарада шәһәрнең күп кенә башка эшмәкәрләре дә хәл ителә алмаган сорауларын президент вазифаларын башкаручының үзенә бирде. Шуннан бирле 2 айга якын вакыт узды. Җитәкчеләр вәгъдәләрен үтиме, әллә монда чаралар хисап тотыр өчен генә узамы? Хәбәрчебез ачыклады. Гөлкәй Бустерикова шәһәр эчендә җир алу мәшәкатьләре белән 9 ел элек йөри башлый, әмма нәтиҗәсез. Бары тик 3 июнь көнне президент вазифаларын башкаручы Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать иткәч кенә без урыныннан кузгалды, ди ул. Әлеге эшмәкәрнең ландшафт дизайны буенча кибетте беренче автомобиль юлында урнашкан Сарман тракты буйлап ул кибетнең кечкенә генә филиалын булдырырга тели. Мондый сәүдә нокталары шәһәрне бизәячәк, ди Гөлкәй Бустерикова. В центре города всегда Шәһәр үзәгендә шартлар яхшырак, Чаллыга, Казаннан, Удмуртиядан, Ижау шәһәреннән кунаклар күп килә. Шәһәр үзәгендә мондый сәүдә үзәге булу алга китеш дип саныйм. Әгәр шул территорияда урнашкан җирне сатып алу мөмкинлеге тудырыла икән, эшмәкәр Рөстәм Миңнеханов һәм шәһәр җитәкчелеге каршында сквер булдырырга вәгъдә итте. Бизнеста әйткән сүзне һәрвакыт үтәргә кирәк, тырышачакбыз, сорау гына хәл ителсен. Бу скверны ачарга Рөстәм Миңнеханов үзем дә киләчәкмен дип белдергән иде. Әгәр сорау хәл ителә икән, шәһәрдә 4000 квадрат мәйдан эшмәкәр хисабына төзекләндереләчәк. Эшмәкәр әйтүенчә, сквер нәкъ менә биредә булачак. Кайбер көннәрне биредә бакчачылар үзләре үстергән җиләк-җимеш һәм яшелчәләр белән сәүдә итә. Ә менә җитәкчеләр сүзендә торса, әлеге территорияны койма белән уратып алачаклар. Бирегә усак, каен, миләш, ылыслы агачлар һәм гортензия кебек кыйммәтле куаклар утыртачаклар. Эшмәкәр шулай ук юлларга брусчатка җәяргә һәм ял итү өчен эскәмияләр урнаштырырга тели. Гөлкәй Бустерикова сорауны тиз арада хәл итерләр дип өметләнә. Президент хезмәтеннән белгечләр дә шалтыратып вакыйганың ничек хәл ителүен сораштырып торалар, ди ул. Шәһәрдә дә очрашуда каралган сораулар контроль астында. На сегодняшний день Җир участогын алу өчен аукцион уздырырга кирәк булачак. Хәзер документлар әзерләнә. Аукционнан соң төзелешне башларга мөмкин булачак. Ачыктан-ачык сөйләшү вакытында чыгыш ясаган башка эшмәкәрләрнең сорауларын да хәл итә башлаганнар. Мисал өчен 40-нчы мәхәлләдә экопарковкалар урнаштырылды. Бизнес вәкилләренең кайбер сораулары буенча хәзер документлар әзерләнә. Аларның объектларына барып эшмәкәрлеккә ярдәм итү бүлеге белгечләре проблемалар белән якыннан таныша. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Идлар Харисов, Чаллы ТВ, яңалыклар. Җирле җәмәгать үзидарәләре тостлар оешу шәһәрдәшләрне активлашуына китерде. Алар Чаллы йортлары ишегалларын үз көчләре белән яхшырта, бизи. Һәркем үзен җаваплы тоя. Шәһәр күләмендә инде 10 елдан артык оештырылучы иң яхшы ишегалды бәйгесендә катнашучылар саны артуы да моңа ачык дәлил. Иң матур ишегалларның берничәсе Айгөл Юнусова сюжетында. Любовь Федоровна 2 ел гына йорт буенча җаваплы вазифасында, әмма 13 тоннел бер йортында яшәүчеләрне дуслаштырган инде. Йорт янын бергәләп матурлаганнар. Узган ел Чаллы ишегалды бәйгесендә беренче урын яулаганнар. Быел да подъезд яннарын төрледән-төрле чәчәкләр кул эшләре бизи. Хәтта Кырымнан кайтарылган скумпия агачы да бар. Кояшлы эссе көндә аның саргылт чәчәкләре куе кызыл төскә керә. Шәһәрдәшләрнең киләсе елга да планнары зурдан. Мы думаем, что мы будем Клумбаларны таштан яшәкбез, бу шешеләрдән кызыклы хайваннар фигураларын ясарга телибез. Спорт мәйданчыгында яңартасыбыз килә. 45-03 йорты ишегалдыда биредә яшәүчеләр тырышлыгы белән бизәлгән. Барда элекке балалар мәйданчыгын заманчага алыштырудан башланган. Моңа кадәр йорт яны мискин хәлдә иде. Хәзерге клумбалар урынында бушлык булган һәркемнең өлеше керде ди йорт буенча җаваплы. Кемдер чәчәкләр утырткан, кемдер койма буяган. совместно со всеми жителями. Яшәүчеләр белән бергә ишегалдында эшли башладык, клумбалар ясадык, коймалар торгыздык, көз балалар мәйданчыгы куйдык, чәчәкләр утырттык. Иң яхшы ишегалды бәйгесе җиңүчеләре һәр елдагы чәчәкләр фестивалендә билгеле булачак. Айгөл Юнусова, Андрей Рачиев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Көлү һәм яхшы кәеф иң яхшы дәвам. Кама балалар медицина үзәгендә моның шулай икәнлегенә шикләнмиләр. Бүген театр артистлары курчаклар белән нәни пациентларга кунакка килде. Драться нехорошо, нужно жить дружно и уметь делиться. Кама балалар медицина үзәгендә дәваланучы кечкенә пациентларга кунакка курчак геройлар килде. Балалар моңа бик шат. В обычной жизни я... Театрга бик сирәк йөрим, хастаханәгә исә артистлар үзләре килә. Я думаю, это развеселит здесь. Тамаша авыру балаларның кәефен күтәрә, биредә бик моңсу бит.
Җиде диңгез театрының хастаханәгә беренче килүе түгел. Артистлар Чоллы балалар йортында да чыгыш ясый. Тамаша әзерләүдә психолог һәм рәссам да катнаша. Алар декорацияләрнең нинди төстә булуын, нинди уеннар оештырылуын билгели. Мы сейчас проводим спектакль именно в больнице. Спектакльләрне балаларга яхшы кәеф бүләк итер өчен хастаханәләрдә куябыз. Балалар авырый, театрга барып спектакль карарга мөмкинлекләре юк. Савыгырга ярдәм итсәк без бик шат. Дөрестән дә бала күбрәк көлгән саен тизрәк терелә ди табиблар. Естественно, смехотерапия. Көлке терапия авыруларга файдага гына, алар тизрәк сәламәтләнә, өйләренә бәхетле булып кайтып китәләр. Кам балалар медицина үзәгендә мондый сәламәтләндерү чарасын киләчәктә дә бик теләп оештырачакбыз ди табиблар. Агыл Янусова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Шол ТВ, яңалыклар. Бүгенге менә шулар безнең яңалыкларны ТВ-чылныру рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Бардык Шолы ТВ-центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам, исән-имин булыгыз.